кызыгы һәм иң кирәклесе дип әйтим инде, соңгы елларда Татарстан халкы, бигрәк тә татар конгрессы һәм башка шундый оешмалар аркасында татар халкы үзенең дөньяда дөнья күләм халык икәнен аңлатырдай оештыру эшләре башкарып килә дип уйлыйм мин. Менә бу Нью-Йоркта шул хәлдә зур концерт оешты безнең безнең дәүләт мәдәният министрлыгы. Ул бит бик зур эш. Америка хәтле Америка барып шул хәл зур залда шундый зур концерт бирү. Ул татар халкын дөньяда күтәрә дигән кебек. Менә безгә күбрәк хәзерге вакытта, мин уйлыйм, ул министерство ашамы, конгресслар ашамы, Татарстан белән бәйләнеш, чит илләр белән бәйләнешләрне арттырырга кирәк. Менә шушы уңайдан бигрәк тә без инде шушындый бәйрәм икән, без чит илләргә үзебезнең зур бәйрәмне күбрәк күрсәтергә тырышырга тиешбез дип уйлыйм мин. Һәм иң менә гаҗәпләндергәне, безнең галимнәр әлеге хәтле чит илдәге сакланып калган борынгы тарихи документлар белән әзрәк танышалар. Чөнки аларны совет чорында чит илгә чыгару гомумән тыелган иде. Ә хәзер ничектер көчебез җитми бугай инде. Бер генә, бер ике генә мисал китерим. Төркиягә күчеп киткән Зәки Вәлиди Лондонда, Оксфорд университетында архивында казынып, берникадәр материаллар табып килә татарларга һәм мөселманнарга бәйле. Ну, күбрәк татарларга бәйле материаллар. Шундый ук материаллар бит Парижда саклана безнең, Парижның борынгы ниләрендә. Менә мин элегрәк кызыксына идем, күбрәк тарих белән дә кызыксынам идем. Франция галимнәре 17-18 гасырлардан башлап татарлар белән кызыксынганнар һәм аларга багышлы материалларны, документларны тикшергәннәр дигән кебек, үзләрендә тәрҗемә иткәннәр, чыгарганнар. Менә шуларны барысында безнең 100 еллыкны байыту өчен 100 еллыкка өстәмә ниндер матурлык өстәү, тарихи дәлилләр өстәү өчен менә шундый эзләнүләрне дә башкарырга кирәк дип уйлыйм мин, һәм аны безнең хөкүмәт, безнең галимнәр башкарып чыга алырлык эш. Зур дәүләт оештырып торучы халык буларак үзебезне югалтмау, үзебезнең дәрәҗәне барлау, табу мәсьәләсендә кирәкле эшләр. Ә былай Татарстан хөкүмәте соңгы елларда, әйтик, 90 еллардан башлап, һәм Миртимир Шарипович, һәм Рөстәм Нургалиевич бик бу өлкәдә бик зур гына эшләр башкаралар һәм алар шулай ук дәвам итәрләр дип ышанам инде мин. Әгәр дә без кечкенә яңадан Рөстәм Нургалиевичны яңадан шул урынга сайлап куя алсак, но мин аны ышанам, ул шулай булыр да дип. Менә шушы бөтенесен дә истә тотып, шушы зур бәйрәмне күңелле рухта үткәреп җибәрергә язсын бөтен бөтенебезгә. Әдәбият өлкәсенә кагылышлы. Совет чорында безнең татар әдәбияты ел саен 5-6 китап Мәскәүдә чыгара иде. Мәскәүдә чыккан китап ул бит инде ил буйлап тарала. Казанда без күпме генә чыгармасак та, Казанда чыгарылган китаплар Мәскәү аша бөтен ил буйлап тарала алмый. 90 еллардан башлап безнең Мәскәүдә китап чыгару туктатылды. Менә бу эшне дә яңадан башлап җибәрәсе, кузгатып җибәрәсе иде дигән күңелдә шундый фикер йөри. Чөнки без үзебезнең әдәбиятыбыз безнең бар, но башка халыкларга таныту өчен эшләү кирәк. Менә шуны тәрҗемәләр кирәк. Менә шул ук Яхинаның соңгы вакытта Яхинаның киносы да, китаплары да бик популярлашып китте. Аны төрле яклап бәялиләр. Бераз гына татарны мыскыллап киткәннәр дә бар. Но шул вакытта аның плюсы шул, менә ил күләмендә татарның барлыгын искә төшерүнең бер мисалы булып тора дип уйлыйм. Бу начар гына эшләнгән, бәлки эшләнеп бетмәгән бу эштә дә. Ә киләчәктә менә зур теләгем үзебезнең татар әдәбиятының өлешләрен һәм Мәскәүдә рус телендә һәм чит илләрдә күбрәк чыгарырга тырышырга кирәк. Һәм киләчәктә киләсе йөзеллыкка хәтле без аны башкарып чыгарбыз дип ышанам. Әзме күпме үзем дә менә һәм әдәбият, һәм тарих өлкәсендә бераз гына эзләнергә, эзләнү эшләре алып барам әлегә. Барыбызны да һәм татарстанлыларны, һәм бөтен дөнья буйлап таралган татарларыбызны Татарстан оешуының, Татарстан автономиясе оешуының 100 еллыгы уңаеннан бик рәхәтләнеп, теләп котлыйм. Киләчәктә дә без шулай бергә-бергә булып, бергә яшәп, шушы үзебезнең автономияне киңәйтә төшебрәк саклап калса, калырга тиешбез дип, шуңа тырышырга тиешбез дип уйлыйм. Бөтен теләгем шул. Яшик бергә, бергә булыйк.